ураза тота алмаучылар. Шулай бит инде, алар турында аерым сөйләшергә кирәк. Чөнки җәмгыять без соңгы вакытта дәүләт тә моны таный, халыкның сәламәтлеге торган сайын начарлана бара дигән фикердә бар име? Менә шушындый зәгыйфләнә бара ул. Ниндидер сәбәпләр аркасында ул ашамаудан да түгел, башка нәрсәдән дә түгел, аны инде заманча медицина хәрәкәтнең аз булуыннан да дип әйтә. Ураза тота алмаучылар сәламәтлекләре аркасында алар бүген нинди хәлдә? Аларның күңелләрен ничек иттереп тынычландырырга кирәк һәм аларга нинди бүгенге заманда шундый матур сүз бар бит. Юл картасы сызып бирер идегез сез. Аллаһ Раббыбыз әйтә, әгәр дә сез авыру булсагыз, яки сәфәрдә булсагыз, башка көннәрен тотагыз дип. Шуңа күрә, әгәр дә кеше менә Рамазан айларының менә җәй көне хәзер мисал өчен, иссе көннәр, озон көннәр, шул вакытта аңар тоту авыр икән, дару эчәргә кирәк икән, табиблар дагы сиңа сәламәтлегеңә зыян китерә ки, авыруны көчәйтәчәк дип әйтәләр икән, ул вакытта иң беренче аны кичерә салкын көннәргә, кыска көннәргә. Шул вакытта менә октябрь айларында, ноябрь айларында әгәр дә тотала икән, Әлхәмдүлилләh, бу шушы Аллаһ каршындагы булган ураза савабына ирешә, һәм ул аны башкарган булып санала. Әгәр дә инде алай да булмаса, ягъни хәле бик начар, инде ураза тота алмый икән, ул вакытта ул бер көнгә бер мискинне ашатырга тиеш була. Инде бу күбрәк инде олы яшьтәге кешеләр, яки менә хроник авыру белән авыручы кешеләр, алар инде бер көнгә бер мискинне ашатырга тиеш булалар. Әгәр дә мөмкинчекләре булмаса, мәсәлән, пенсиялары җитми ашатырга мисал өченме, biz bit инде әйттек, бер көнгә бер мискин ашат, ул 200 сум дип аны билгеләделәр бит инде. Быел. Һәр вакытны кеше уйламасын, ягъни 30 көнгә бер мискин, ягъни 6000 туры килә, 6000-ны бер юлы чыгарып биргә дип. Юк, ул икенче Рамазанга хәтлек үзенең пенсиясеннән мәсәлән 500 сум шушы фидия ниете дип чыгара. Бер юлы түгел. Менә монда инде киңрәк итеп аңлатсагыз, чыннан да бер юлы 6000-ны чыгарып бирү ул мәшәкать була, кешегә авыр. Авырлыгы ул чыннан да. Әмма ләкин шул теге бүлеп чыгара икән, ай сайын пенсиясе килә, мәсәлән 500 сум чыгара икән, әлхәмдүлилләh. Әгәр дә инде ансындагын үти алмаса, ягъни мөмкинчелеге юк, аңар җитми, булай дагын әҗәткә керә мәсәлән, аның өстеннән төшә. Бу чиракта ураза тотмалы дип Аллаһ Тәгалә гөнаһ язмый. Гөнаһ язмый, чөнки Аллаһ Тәгалә белүче аның хәлен. Ләкин бер әйбергә игътибар итәргә. Һәр кеше куллу нафсин ала нафсиһи басира дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәр кеше үзен яхшы белә. Кыямәт көнендә дәген син беләчәксең. Бил аны. Ураза тотуның савабы бик зур. Кайбер бәлки буш сәбәпләр белән, яки көчле булмаган гозурлар белән уразадан шикләшергә ашыкма. Чөнки кайбер вакытта уразадан шикләшер өчен сәбәпләр эзләмәгез. Менә шуны игътибар итәргә кирәк. Тырыш ураза тотарга. Бу Аллаһның әмере һәм Аллаһ Тәгалә җиңгеләйтә. Әгәр дә инде чынлап та булмый икән, Аллаһ Тәгалә үзе гафу итүче. Менә шушы тәртипне сакласан, иншалла дөрес була алыр. Безгә дә әйтә торгандадыр, хәзрәт дип күзләреннән яшьләр чыгып килә торганнардыр. Менә бүген сизми дә калдым, авызыма азык каптым дип әйтергә мөмкиннәр, әйме? Сизми дә калдым, менә уразам бозылды инде. Нишләргә инде? Аның бит әле каффарат бик көчле, бик авыр. Юк, анда каффарат түгел. Менә карагыз. Каффарат ул кайчан әгәр дәген кеше уразага кирип, махсус рәвештә белә торып, утырып ашаса, шул вакытта каффарат тиеш була. Әмма ләкин әгәр дәген ул даруча икән мисал өчен, авырып китте, һәм шыты алмый, авырый, давлениесе күтәрелде, инде хәле бетте, һәм даруча икән, бу авыру. Бу бер көн өчен бер көн казакларга тиеш. Казакларга тиеш, бу аңар 60 көн тиеш түгел. Икенче хәл, әгәр дәген онытылып ашаса, онытылып, мәсәлән, бала кешеләр әле уразаның башланган вакытында онытылып авызына, мәсәлән, бер әйберне сөртеп алды да, теге кырыен сөртеп авызына кабатаган кайбер кешеләрнең гадәтләре бар. Ялгыш гадәттәгечә кабып куя икән, исенә төшсә төкереп чыгара. Әгәр дә инде онытып, йотып җибәрә икән, онытылган хәлдә бу уразаны бозмый. Икенче кеше карап тора. Кайберсе бит аның шатлана кара, теге җүләр ашап җата. Монда галимнәр булай дип әйтәләр. Ничек иттереп кисәтергә кирәк? Галимнәр булай дип әйтәләр. Әгәр дәген ул мәсәлән бала кеше икән, яки әби кеше, ялгыш кына чыкты даган су җитмә таша мәсәлән. Икенче кеше күрде. Бу кешегә әйтмәсән хәерлерәк диләр. Ул онытылып эшли моны. Онытылып эшли. Онытылып эшләгән Аннар исенә төшермәсә, бу üzülми. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһ Тәгалә аны ашатты һәм ширтте дип. Әмма ләкин әгәр дә ялгышлык белән эшләсә, менә мәсәлән тәһарәт алып маташа һәм табакын катырак итеп шыйкады дагын йотып җибәрде. Су эчкә китте. Яки борынын шыйкаганда су эчкә кирип китте. Бу хата булып санала һәм безнең мәзһәбтә ураза бозыла. Әмма ләкин ул бу көннең уразасын тотып бетерә һәм бер көнгә бер көн каза кыла. Монда 60 көн юк. 60 көн юк, шуңа күрә 60 көн ул куркыныч әйбер, әмма ләкин аның куркынычлыгы кайчан кеше уразага кирип, белә торып, менә утырып ашый, менә инде белә торып ураза килеш, әймим инде тотмыйм инде дип уразадан менә чыга икән, бернинди гозурсыз
сәбәпсез авырмый, сәламәт килеш. Әле аның калыбы нык түгел. Әле ул быел 30 ел гына керә башлаган. Ул аның әле менә шушы 10 көнендә, 5 көнендә түзеп җитә алмады. Тагын аңа 60-ны төли башласа, ул бит инде кеше бөтенләй бетә. Юк, бетми. Шуңа күрә уразага керәсен икән, аны түзергә кирәкме? Әгәр дә алай-болай шундый хәл була икән, дин әһелләренә мөрәҗәгать итәрәк. Үзебез хәл итәргә түгел, менә радиодан мин ишеттем, шулай алдым, гәҗиттә укыдым, шулай алдым түгел. Әмма ләкин монда сүз бара, сәламәт кеше, менә уйнап караучы кеше турында. Ягъни менә бу мәсьәләгә уйнап карарга ярамый, җитди карарга кирәк. Уразага кергәнсең икән, Аллаһтан ярдәм сорыйсың, я Раббым ярдәм ит дип, һәм түзәсең, сабыр итәсең, Аллаһ та җиңеллек бирә. Ураза айы, Рамазан айы ул гайбәттән, нашар адымнардан, нашар уйлардан, фикерләрдән хәтта үзеңне шикләү айы дибез без, әйме? Менә сәйттегез, мөмкинлекләре булган кеше хаҗда кыла. Мөмкинлекләре булган кеше шушы махсус Рамазан айында хәзер кеше хаҗ кылып, әйтик, ай буе шунда үткәреп, шунда уразасында тотып кайта. Кайберәүләр әйтә, мактыйлар андый кешеләрне. Икенчеләре була бит инде, көнчерәк хөстлерәк шундый кеше. Монда көннәр узын булгач, әтегендә көннәр кыска, шунда барып махсус тота ди. Менә монда нинди фикер әйтәләр. Чөнки анда ураза тоту авыр. Мәккә җирендә ураза тоту авыр, чөнки анда иссе, кояш 50-60 градуска кыздыра, һәм менә шунда әзрәк кенә урамда йөрисең икән, инде намазга гына барып кайтсаң, инде хәлен бетә. Шуңа күрә бездә көннәр узын булса дагын, ләкин җиләс, табигать битебез матур, һәм ул аны хәтлек авыр сиздерми. Чөнки менә җәйге уразада гадәттә ашыйсы килми, ләкин бик каты шәсе килә. Менә су шәсе килә. Әмма ләкин ул тагы да катырак кыздырса, бик әшәке шәсе килә башлый. Шуңа күрә менә алай дөрес түгел. Теге алар бит качып бармыйлар, гыйбрәт кылырга баралар. Чөнки менә кемнең Рамазан аенда гомрәгә барганы бар, анда харам мәчетендә таравих намазларына катнашу, анда кешеләр елыйлар, анда синең дә күңелләрен тула. Әйтеп бетермәслек хисләр дип әйтәсем килә. Шуңа күрә кеше омтыла. Шуның өчен аны дөрес аңларга кирәк, теге аларны инде ял итәргә, ләкин киресенчә алар гыйбадәт кылырга баралар. Менә хаҗ ул үзе бер аерым гыйбадәт. Шулай бит Арафатта булу үзе бер, әмма ләкин Рамазан аен Мәккәдә үткәрү, таравихлар намазларына катнашу, ансы аерым бер халат. Шуңа күрә һәрбер мусульман кеше әгәр дәгән мөмкинчелеге бар икән, без аңар теге аптырга тиеш түгел, бара икән, халал акчасына бара икән, гыйбадәт кылып кайта икән, әлхәмдүлилләh, Аллаһ Таала бәрәкәт бирсен дип әйтергә кирәк. Фидия садакасы турында тагын менә әйттегез, 200 сум көненә дидегез, әйме? Ул мәсьәләдә тагын бер ачыклык кертик, әле әйттегез, кемдер жыл буена суза аланы мөмкинлеге булмаган тәкъдирдә, без хәзер теге эзләп җыри алмыйбыз мохтаҗларны. Менә бу чиракта нишләргә? Кешенең бар, сез әйткән 6000 акчасы. Ул аңа проблема түгел. Ул эзләп җыри алмый, аннары икеләнеп җөреп, аннары дөрес бирдемме икән, бу кеше дөрес тоттымы икән, ул аны башка максатларда тотмадымы икән дип уйланып җөргәнче, әйтик, махсус каядыр биреп, күңелең тынычланып, Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә каршында кимчелекле булса да, бик зур кимчелекле булса да, бурычымны барыр үтәдем дигән фикердә йөрсен өчен нәрсә эшләргә кирәк? Әйе, ул инде үзе эзләп йөри алмый дип әйтәбез, әмма ләкин тырышсын, эзләсен. Чөнки менә ураза тотмаган икән, ул инде барбыр җиренә җиткереп бу гамәлне башкарсын. Бу беренче сүзем. Икенче сүзен, әгәр дә чынлап та белмисең икән андый кешеләрне, мәсәлән, мохтаҗ кешеләрне белмисең икән, ул вакытта мөрәҗәгать итәргә кирәк. Мәсәлән, Диния назаратында бар закат фонды, закат фондына тапшыра аласың. Күп мәчетләр тараталар, хәтта мөхтәсибәт тарафыннан да шундый тәкъдимнәр булды. Бергә җыеп, уларны тиешле урыннарга ирештерергә мисал өчен индеме. Шуңа күрә мәчетләргә мөрәҗәгать итә ала. Әгәр дә инде аларга тапшыра икән, аның өстеннән төште. Менә кермәгәннәр бар Рамазанга, уразага, икеләнеп йөрүчеләр бар. Мөмкинлеге булып та аңа 1-2 генә җыл гына сүз кирәк кузгалып китер өчен, шушы гамәлгә кереп китер өчен. Сез нинди фикерләр әйтер идегез? Хөрмәтле дин кардәшем, Рамазан айы ул Аллаһның бер бүләге. Рамазан айы ул Аллаһның бер безгә биргән зур хазинәсе. Һәм һәрберебез фикерлек һәм уйлыйк. Менә ул безнең өчен изге гамәлләр кыла торган вакыт, Аллаһка якыная торган вакыт. Шуңа күрә менә шушы Рамазан аена хәтлек безгә яшәргә Аллаһ та гомер биргән икән, аны без уйлыйк, фикерлик. Менә бит башка иптәшләребез тота. Хәтта сабый балалар даган шушы айда ураза тота. Мин, Аллаһны таныган кеше, ник мин ураза тотмыйм? Ник мин шушы гамәлне тота алмыйм дип уйлыйк. Аллаһка мөрәҗәгать итик. Я Раббым, миңа насыйп ит. Я Раббым, миңа шушы гамәлне башкарырга насыйп ит дип Аллаһ Раббыбызга ялварыйк. Аллаһ Таала ишетүче,
Аллаһ Тәала тәүбәләрне кабул итүче. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшем, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең өчен шушы айыбыз гади айлар шикелле үтмәсә иде. Бу айда без мәхрүм булмасак идек. Ай биткәндә киресенчә иманыбызны куәтләп, изге гамәлләрне арттырып эшләп, Аллаһның рәхмәтенә ирешкән бәндәләрдән булырга насыйп эйләсә иде. Я Раббым Аллаһ, шушы сөйләгән вагызларыбыз риядан булмаса иде. Я Раббыбыз Аллаһ, шушы сөйләгән вагызларыбыз үзенең рисалыгын өчен генә булып, шушы Рамазан айларында изге гамәлләргә ирешергә сәбәпче булса иде. Я Раббыбыз Аллаһ, үзеңгә барлык мактаулар, барлык хәмд вә сәнәләр син безгә насыйп иттең шушы Рамазан айларына хәтлек яшәргә. Я Раббыбыз Аллаһ, шушы Рамазан айларына хәтлек яшәргә насыйп иткән шикелле, Рамазан айларындагы үзен риза булган хәлдә үткәрергә насыйп эйләсәң иде. Я Рамазан айларында үзен фарыз кылган уразаны һәм тәһаҗҗүд намазларын, таравих намазларына йөреп, үзен риза булган хәлдә намазларны башкарырга насыйп итсәң иде. Күбрәк Коръан укырга, күбрәк зикр, тәсбих әйтергә, күбрәк изге гамәлләр кылырга, күбрәк садакалар бирергә насыйп итсәң иде. Рамазан айлары биткәндә барчаларыбыз инде үзеңгә якынайган хәлдә, изге гамәлләребезне арттырган хәлдә, җәннәткә омтылган хәлдә тамамларга насыйп итсәң иде. Кем инде шушы Рамазан айларына хәтлек яши алмаган булса, безнең әтияниләребездән, туганнарыбыз арасыннан, якыннарыбыздан аларның гөнаһларын ярлыка, аларның изге гамәлләрен арттыр, аларның каберләрен нурлы кыл, кыямәткә хәтлек нигъмәте ятырга насыйп кыл, кыямәт көнендә аларның урыннарын җәннәттә кыл. Я Раббыбыз Аллаһ, гомеребезнең ахырына хәтлек синең әмерләрне үтәп, тыйганнардан тыелып яшәп, ахыргы сулышларын сулаганда ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ калимәсен әйтеп, синең хузурыңа кайтып вәгъдә иткән җәннәтләргә кергән насыйп кыл. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва قنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.